Сәлем, дуслар! Шушы көннәрдә генә төгәлрәге 8 ноябрьдә Халыкара КВН көне Шаяннар һәм Тапкырлар бәйрәмен билгеләп үттек. Барыгызны да тагын бер тапкыр бу истәлекле көн белән котлыйбыз һәм КВНчылар әйтмешли, без башлыйбыз, тик хәзер яңалыклар тыңларсыз. Атна башы җырчы Максимның Казанда куйган концертыннан күп санлы видеороликлар белән истә калды. Видеоларны карасаң, җырчы я җыр барышында туктап кала, я көйне оныта, никтер шигырь сөйли башлый. Ничек кенә гаҗәп тоелмасын, әмма администраторлар җырчы турында берни дә аңлатып тормады. Ә бәлки Максимга тәхәллүсен Максим дип үзгәртеп үзен татар эстрадасында сынап карарадыр. Ничек әле тәпиләремне җәлләмичә ялан аяк йөгердем. Аның йөрәге хәзер синең кулларда. Югалтма аны һәм уатмада. Яхшы килеп чыга түгелме? Кристал кунахынасында балалар агулануы турында барыгыз да ишеткәндер. Башта балаларның азык белән агулануы турында сөйләделәр. Ә соңыннан кунахына хуҗасы балалар авыруының чын сәбәбен тапты. Агуланы түгел, яш спортчыларны аяктан вирус йыккан. Аның таратучысында таптылар. Ул Самарадан ротавирус симптомнары белән килгән малай булып чыкты. Карагыз әле, әллә бар нашарлык шул шәһәрдән килә инде. Теге юлы фишманның яр буен ямсызләп бетергән вандал да Самарадан иде бит. Ярый, шаярам инде. Ә бәлки дөресен дә әйтәмдер. Ә хәзер күз алдына китерегез. Сез Менделеевскта, Кап-Кара Бумирда җырлар тыңлап, каршы як паласадан гына җилдерәсез. Шул чак сезнең каршыгызга кинәттән нәрсә килеп чыга? Дөрес, полиция машинасы. Тәртип сакчылары белән күзгә-күз очрашуны шул BMW машинасындагы видеорегистратор теркәп калган. Видеоны карагач, йөртүченең кычкыруында булган җан әрнүен туйдыгызмы? Йөрәкләр жу итә, шулай бит. Узган атна гомумән дә кызыклы хәлләргә бай булды. Шуңа да алар турында сөйләве бигрәк тә рәхәт. Чираттагысына сез әзерме? Татарстанда бер әби улы үлеменнән соң калган 100 мең сум акчаны салдырырга дип банкка бара. Әмма кассир ялгышып әбигә 100 мең урнына 600 мең сум бирә. Олы яшьтәге кешегә «Кызым, ялгыштың» дип теге 500 000-ны кайтарасы да бит. Тик әби мыштым гына кайтып китә дә, аларны чиркәүгә улы рухына дуга кылырга дип биреп калдыра. Соңыннан банк 500 мең сум юклыгын аңлап алып әбигә мөрәҗәгать итә. Әби: «Әнә, чиркәүгә кертеп бирдем» ди. «Ә чиркәү бездә юк» ди. Акчаларның сихри рәвештә кая һәм ничек юкка чыгуы әле дә сер булып кала. Тик бу тылсым өчен түләү кассир кесәсеннән алыначак. Ә нишләтәсең? Сез ничек уйлыйсыз? Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Instagram битенә эләгүе авырмы? Авыр дип уйласагыз, ялгышасыз. Моның өчен фәкать Россия гражданины булырга, карате белән шөгыльләнергә яисә пычаклар ыргыта белергә кирәк. Ә тагын супергерой булып берничә фильмдә төшү дә җитә. Менә бу юлы да Рөстәм Миңнеханов Стивен Сигал белән фотога төшкән. Юк, ә бәлки Сигал президент белән фото ясарга булгандыр. Ярар, чын сәбәбе безгә нәрсәгә инде. Кыскасы, фото шәп килеп чыккан. Яларга таба Казан Аренаның исеме үзгәрәчәге билгеле булды. Акбарс Банк Арена. Моннан соң ул шулай аталачак. Бу турдагы килешү 3 елга төзелгән. Хәзерге вакытта яңа логотип уйлыйлар ди. Ә нигә? Безнең бит күптәннән билгеле, колакка да ятышлы логотип бар кебек. Бәлки башка торып тормаскадыр. Чыгарылышыбызны йомгаклаганчы, илнең федераль сак хезмәтен мактап алыйк әле. Бу юлы Челтәрдә Кремль янында хуҗасыз атның йөрүе төшерелгән видео пайда булды. Йөри торгач, ат Кремль эченә үтмәкче була. Әмма үз эшләрен җаны тәне белән яратучы сакчылар шундук ат каршысында шлагбаумны төшереп өлгерә. Әллә шул озын таяктан, әллә сакчыларның рәхимсез күз карашыннан куркып, хайван үз юлын башка юнәлештә дәвам иттерә. Бигрәк акыллы җан ияләре инде атлар. Узган атнада Татарстанда сөйләнгән төп 7 яңалык шушылар иде кебек. Һәр хәлдә безнең фикер шундыйрак. Кызыклы булды бит. Кызык эзләп телевизион каналларга тегәлмәгез. Безне карагыз. Кабат очрашуларга кадәр саубуллашабыз.